съемка һәм запись бара. Димәк, шәп. Тагын бер барыгызга сәлам. Ниһаять беренче сезонны башлыйбыз һәм гомумән Википедия турында без сезнең белән бу хукуклы сессия дәвамында сөйләшербез. Без сезнең белән сөйләшербез. Нәрсә белән Википедия берләшмәсе сезнең үсешегезгә ярдәм итә ала, ничек тәэсир итә ала һәм сез ничек гомумән Вики дөньяның мөмкинлекләрен үзегез куллана аласыз. Димәк, әйдәгез башлыйк. Хәзер мин сезгә экранның демонстрациясын җибәрәм. Ачам. Так, димәк, сез мине ишетәсез дип өметләнәм. Әйдәгез башлыйк. Димәк, иң беренче мәртәбә Википедия сүзен ишеткәндә, барыбызның да инде менә шул сайт безнең күз алдына килә. Иң беренче сорау нәрсә ул Википедия һәм ни өчен ул кирәк? Менә инде иң беренче биттә менә без һәр татар Википедиясына һәм күрәбез. Рәхмәт итегез, ирекле энциклопедияне һәркем яза ала. Ягъни ул менә шундый җир, ул шундый дөньяда уникаль энциклопедия, кайсын һәрбер кеше тулландыра һәм аны үзгәртә ала. Ул Википедияның төп үзенчәлеге. Икенче үзенчәлеге аның иреклелеге. Ягъни монда язылган барлык мәгълүматны сез ирекле рәвештә куллана аласыз үзегезнең тормышта, эшегездә, укугызда, хәтта минем комиссия бәлкем монда кошларда сайрый башлады. Ирекле, ягъни сез аны куллана аласыз һәм монда язылган мәгълүмат ул нидер билгеле бер авторга беркетелмәгән һәм менә шул аның билгеле бер авторга беркетелмәве аның ирекле икәнен, ягъни менә һәрбер Википедия проектында хәзер менә ул безнең йөкләнеп бетә. Кайчан ул безнең йөкләнеп бетә икән? Дәгез менә былай эшләп карыйк. Никтер безнең авыррак интернет эшлиме? Хәзер. Төрле кыенлыклар барлыкка килә. Үзегез дә хәзер вакытта мине тыңлаганда сез Википедия сайтына керә аласыз, параллель рәвештә үзегез дә өйрәнәсез, параллель рәвештә мине дә тыңлыйсыз һәм танышасыз. Безнең интернет белән проблемалар ахрыймы? Так. Әйдәгез мин демонстрацияны туктатып карыйм. Һәм тагын бер кат. Әйдәгез җибәреп карыйм. Безнең демонстрацияны. Так. Хәзер әйдәгез тагын бер кат демонстрацияны җибәрәм. Димәк, без кире кайттык безнең Википедия битенә. Хәзер аны тагын бер кат шулай җибәреп карыйбыз. Булмаса, һәрберегез менә шулай Википедия сайтын ачсагыз иде һәм шуннан без кулланабыз. Никтер авыр бара идегез тагын бер кат менә шулай. Менә булды. Күрәсез, менә һәрбер Википедияның астагы биттә, иң аска төшсәгез, менә монда
Төрле телләрдә, ничә телдә Википедия бар, шулай язылган мәгълүмат менә шундый буенча таратыла. Ягъни ул ирекле лицензия атала. Зинһар, кемнең микрофон кабынган, шуны сүндерегез. Әгәр менің сорауларыгыз булса, сез аны чатта яза аласыз. Кемнеңдер микрофоны хәзер кабынган. Менә шул мәгълүматның иреклелеген дәлилли. Әлеге астагы булган сүзләр. Һәм менә монда без күрә алабыз. Гомумән Википедия хәзер 190ннан артык телдә эшли. Һәм нәкъ менә шул төрле телләрдә эшләү аны шундый күп телле итә, әлбәттә. Һәм якынча хәтта 190 түгел, 490ннан артык телдә Википедия эшли һәм 190ннан артык Википедия алар хәзер инкубаторда, ягъни шул Википедияларда әлеге вакытта мәкаләләр саны аз, я мөхәррирләр, ягъни катнашучылар аз, төрле сәбәпләр булырга мөмкин, ягъни ул әле тулы мөстәкыйль бер Википедия була алмый. Шуңа күрә ул әлеге вакытта инкубаторда, ягъни Википедиянең үз инкубаторы бар. Әгәр дә без басабыз икән менә Википедиягә рәхим итегез, монда инде без Википедия ул нәрсә икән турында мәкаләгә керә алабыз. Һәм монда иң беренче мәсьәләгә без теләбез. Википедия үзе 2001 елда 15 гыйнварда барлыкка килде, ягъни аңа хәзер вакытта инде 19 яшь, тиздән 20 яшь булачак, юбилей, кыска дигәндә. Һәм менә монда без күчәбез хәзер безне кызыксындыра торган мәсьәлә Викимедиа фонды. 2003 елдан менә шундый Викимедиа хәрәкәте безнең барлыкка килгән, һәм нәкъ менә шул Викимедиа хәрәкәте карамагында безнең Википедия проекты эшли. Һәм Википедиянең кала тагын күп кенә төрле проектлар бар. Викимания, ул менә елдан елга уздырыла торган конференция, кайда бөтен дөнья викимедистлары җыела. Нәрсә, кайсы темада тагын безгә кызыклы проектлар, менә Викимедиа проектлары бүлегенә керәбез дә. Бар MetaWiki, ул күбрәк шундый эш мохите. Вики сүзлектә ул безнең онлайн рәвештә, шул ирекле рәвештә эшли торган сүзлек, татар телендә дә сүзлек бар. Вики китапта безнең дәреслекләр бирелә, укыту әсбаплары. Викиязык, русча ул Викицитатник, монда төрле әсәрләрдән һәм төрле кешеләр әйткән сүзләрен без таба алабыз. Викихана ул безнең виртуаль китапхана, монда инде безнең конкрет материаллар, татарча ул шулай әлеге вакытта бик начар үстерелгән. Вики җыентыкка килгәндә ул безнең медиа файлар җыентыгы. Монда сез үзегез ясаган фото-видеоларны кертә аласыз һәм шул үзегез ясаган фото-видеоларны инде үзегез яза торган мәкаләләргә куллана аласыз. Вики хәбәрләр шулай кызыклы проект. Хәзер вакытта ул татарча бик начар, бик үсеп бетмәгән, әмма русча вики хәбәрләрдә сез ел дәвамында актив язсагыз, сез бәйсез журналист таныклыгын, удостоверениесен яза аласыз. Ягъни ул сезнең шундый татарча әйтмешли профессиональный документ, он будет подтверждать о том, что вы являетесь профессиональным журналистом и пишете там в Вики-новостях. Һәм ул сезнең төрле рәсми чараларга керү өчен мөмкинлек бирәчәк. Һәм шул артык монда да кереп тормыйбыз. Менә шул Викимедиа хәрәкәте, Викимедиа проектлары алар ни өчен кирәк? Ул безнең беренчедән Викимедиа фонды 100 аша елга ашырыла. Һәм аның төп тарихлары һәм төп максатлары арасында ирекле белемнәрне үстерү. Менә без хәзер аңламыйбыздыр инде, безнең хәзер вакытта интернет ирекле рәвештә һәрберебездә бар, һәрберебездә смартфон бар, әмма элек заманнарда белемгә мөмкинлек ул бик шикле булган иде. Һәм гомумән менә шундый заманнарны булдырмас өчен гомумән мондый ничек дип әйтик, белемгә мөмкинлек булмауларын булдырмас өчен менә бөтен белемнәр һәм ирекле рәвештә
Мәсәлән, үзегез бөтенесен куллана аласыз. Әйе, беләбез инде. Укытучылар безне кайвакыт әрли, нигә Википедиядан мәгълүматны аласың. Әмма әгәр дә сез әгәр дә кемдер әйтә, менә күп кеше Википедияны күп хурлаучылар бар. Анда бит мәгълүмат ялгыш түгел. Әмма беркем дә менә шул хурлаучыдан үзе шул мәгълүматны үзгәртеп төзәтмә кертмәде. Ягъни монда иң төп мәсьәлә, әгәр дә кеше укыганда, билгеле бер мәгълүматны укыганда күрә икән, монда ялгыш язылган шулай. Монда хата бар һәм шул кеше шуны төзәтә ала. Иң мөһиме менә гел кеше шул Википедия шуңа юнәлгән, ягъни менә шундый игътибарлы укучылар, шундый игътибарлы кулланучылар Википедиядә күп булачак. Һәм инде әлбәттә без сездә дә менә шул игътибарлыкны тәрбияләргә тырышабыз. Шул укыту сессия дәвамында сезгә бирергә тырышырбыз. Һәм әлбәттә инде сезнең белән уңышлы эшчәнлекне, сезнең өчен файдалы эшчәнлекне үткәрә алырбыз дип өметләнәм. Гомумән Википедия нинди мөмкинлекләр бирә? Әйдәгез шуның турында сөйләшик. Хәзер мин демонстрацияны сүндерәм. Бу биткә бераз соңрак кайтырбыз. Һәм сезнең белән менә болай шәхсән карап сөйләшәм. Википедия үзе ул энциклопедия булгач, һәм без сезне шуңа өйрәткәч, димәк, без сезне Википедияның авторлары булырга өйрәтәбез. Кыска дигәндә, сез менә Википедияның язучы, гомумән татар Википедиясы, мин әйткәнчә инде безнең Википедия төрле 400-дән артык телләрдә бар, һәм шул телләрнең берсе татар теле. 2002 елдан безнең татар телле Википедия дөньяда эшли. Һәм хәзер вакытта без төрки дөньяда 5нче урын алып торабыз. Безнең алдыбызда казак телле Википедия, Азәрбайҗан телле Википедиясе, төрек телле Википедия, һәм казак, Азәрбайҗан, төрек, һәм тагын бер сыныктым. Башкорт түгел, кыргыз Википедия, үзбәк Википедиясе, үзбәк, казак, төрки, Азәрбайҗан. Шул дүрт Википедия бездән алдан әлеге вакытта. Без татар Википедиясендә инде 200,000 мәкалә санын уздык. Турысын әйткәндә, бу татар Википедиясы өчен бик зур күрсәткеч. Һәм әйдәгез менә тикшереп алыйк әле. Татар хәзер вакытта бәлкем без инде башка Википедияларында узганбыздыр. Чөнки мин менә әйткән статистика без 5нче урында дип булганы ул күптән дип әйтергә мөмкин. Хәзер әйдәгез эзләп карыйбыз. Шулай ук хәзер вакытта өстәмә әйтәсем килә сезгә. Укыту сессиясе дәвамында сез шулай ук татар Википедиясында теркәлерсез. Ул турысында әйткәндә бик җиңел процесс. Хәзер минемчә без аны эшли алырбыз да. Бу дәрес безнең бик озын бармаячак, ягъни төрле сорауларыгыз нәрсәләр булса, сәлам, гүзәл, безнең тагын катнашучыларыбыз яза. Димәк, миндә искерәк мәгълүматлар бар. Әйдәгез, мин шул статистиканы сезгә чыгарырмын. Без хәзер вакытта төрки телләр арасында 3нче урында. Без казак белән Азәрбайҗан Википедияларын уздык. Безнең алда Көньяк Азәрбайҗан һәм төрек телле Википедиялар калды. Димәк, бу татар Википедиясы өчен горурланыр өчен тагын бер сәбәп. Һәм нәрсәгә мин моны әйтәм? Күп инде хәзер мәсьәләләр, сез үзегез журналларны, маскүләм мәгълүмат чараларны укыйсыздыр. Анда татар теле язмышы турында күп кенә
сүзләр, прогнозлар, ниндидер мөмкин теориялар әйтәләр, әмма кайсысы дөрес һәм ни эшләргә татар телен саклар, үстерер өчен ни эшләргә, ул бик менә шундый сораулы мәсьәлә. Күп кенә җаваплар да бар әлбәттә. Әмма шуны да исәп торырга мөмкин, хәзер вакытта интернет ул безнең алга һәм бөтен күренешләрне алга алып баручы мәйданчык. Нәрсә интернетта юк, шул якын киләчәктә үсмәячәк. Татар теле интернетта бар һәм гомумән тел үсер өчен менә хәтта менә шундый хәзер вакытта кешеләр арасында сүз йөри. Кайсы телдә Википедия юк, шул тел якын елларда үләчәк. Димәк, татар теле шул вазгыятьтән инде коткарылды. Монда хәзер безнең икенче мәсьәлә. Шул Википедия бар икән, димәк, аны үстерергә кирәк. Википедияны үстерүчеләр алар инде гадәттә безнең 30-дан 40-тан узган яшь абыйлар, апалардан да сирәгрәк дип әйтәсем килә. Якынча кайвакыт Википедияда язучылар саны 70-кә кадәр үсә, кайвакыт 30-га кадәр, я 10-га кадәр килеп төшә. Һәм нәкъ менә шул Википедияда язу ул телгә файда бирә. Ягъни без Википедияда күбрәк татар телле мәгълүмати контент булдырганда, чем больше мы создаем татароязычный контент, шул вакытта гына безнең тел үсә. Ягъни башка телләрдә булмаган мәгълүматны татар Википедиясендә булдыру, ул безнең татар теленең уникальлеген үстерә. Һәм шул мәгълүматны укыр өчен башка Википедияларга шуны тәрҗемә итәр өчен кеше татар телен өйрәнә башлый. Һәм ул Википедиягә генә кагылмый, ул кагыла бөтен җәмгыять өлкәләренә һәм шулар арасында менә шул алдынгы позицияны үзендә Википедия тота, татар Википедиясы. Димәк, монда ул сезгә генә түгел, үзенә дә ала торган файда, сез татар теле үсешенә бер зур өлеш кертәсез Википедия язганда. Икенчедән, сез үзегезнең язу сәләтен һәм тәҗрибәсен үстерәсез. Ягъни, Википедияда язу ул мәктәптә инша язып аттым дигән сүз түгел. Википедияда без Википедия принципларына таянабыз. Аның турында сез киләсе дәресләрдә дә сөйләшәчәксез. Нейтраль, объектив, беркемне дә мактамаучы, беркемне дә хурламаучы, ул нейтраль сүзнең аңлатмасы ул. Ягъни шундый нейтраль позицияле мәгълүмат бирү. Һәм әлбәттә чыганаклар белән эшли алу. Гомумән, сез мәктәптә дә бу мөмкинлекне куллана аласыз, әгәр дә сезгә мәктәптә, мин үзем мәктәптә укыганда шул мөмкинлекне кулланган идем. Миңа мәктәп директор безнең татар әдәбиятын укыта иде. Ул безгә шундый билем бирде. Миңа бирде. Галимҗан Ибраһимов тормышы турында реферат язып. Шул ул теге дәрестә дигәндә, мин тиз генә татар Википедиясына кердем дә карадым Галимҗан Ибраһимов мәкаләсен. Һәм аның коточкыч һәм бик киң кечкенә күләмнәрендә язылганын күрдем. Шул вакытта мин укытучыга җавап бирдем: Рөстәм Равильевич, әйдәгез, турысын әйткәндә, без язабыз рефератлар, сообщениялар, презентациялар, һәм алар менә шул безнең чыгыш ясадык та, шуннан гадәттә ул артык кайдыр китми. Максимум рәвештә без инде аннар конференцияда катнашырбыз һәм шул эш белән бәлкем без анда якланып кушылырбыз. Монда без дөнья күләм мираска өлеш кертәбез. Һәм мин әйтәм, әйдәгез, мин ике татарча әйтмешли убил сразу двух зайцев, койрыгын да тотып карыйм. Мин дәрескә дә әзерләнәм, Галимҗан Ибраһимов турында мәгълүматны әзерләп. Икенчедән, мин Википедияга да, дөнья күләм мираска да ярдәм итәм, Галимҗан Ибраһимов турында татарча мәгълүмат булдырам. Һәм мин төрле чыганакларны эзләдем, китаплардан кулландым, төрле сылтамаларны тикшердем. Мин шул мәгълүматны яздым. Хәзер дә сез татар Википедиясына керсәгез, Галимҗан Ибраһимов, ул мин максималь 90% мин язган мәкалә,
tarixdagi har bir maqolaning tarix degan ulushi bor, istoriya. Shuni kirsangiz, unda ko'rasiz, qo'llanuvchi Temirxon shu maqolaga ko'p ma'lumot kiritgan. Siz de şulay maktabda anglay taqdim eta olasiz. Ham taqdim etganda u bitnisi onlayn darsda çalışasaqda şulay proyektorda men qabzib jiberdim shu maqala bitin ham bitini biz shuni qaradi. Bu albatta har biringizda mana Wikipedia'ni turmushqa nishik joylashtira ola. Shulay men universitet masalasida da shulay. To'g'risincha seminarlarda studentlar mana shunday mumkinlikni kullana ola. İkinci, yani siz o'zingizda shunday ensiklopedik yozuvchini o'stirasiz. Davom. Kelasi mumkinlik u sizning turli konferensiyalarga qatnashuv mumkinligi. Agarda siz Wikipedia'da qatnashasiz, Wikipedia'da yozasiz, o'zingizning tajribangizni, yozuv tarixingizni o'stirasiz. Demak, siz to'la bir Wikipediachi bo'lib sanalasiz. Wikipediachi, chunki siz Wikipedia'da yozasiz. Siz Wikipedia'ga bir so'z qo'shsangiz, siz endi Wikipediachi bo'la olasiz. Siz shu tajriba yordamida endi bizning bilan ilmda bo'lib, biz kuzatamiz ekan sizning aktivligingizni, ham shulay biz sizni aktiv qatnashuvchi bo'laraq turli konferensiyalarga jibera olamiz. Shulay biz masalan men ham Habil abiygiz, Salat Wiki maktabining koordinatori, Salat Wiki maktabi yordamida birinchi marotaba chet elga borgan edik konferensiyada. Biz o'zimizning tajribani taqdim etgan edik. Biz bordik, biz bo'ldik Ispaniyada, biz bo'ldik Estoniyada, biz bo'ldik Shvetsiyada, turli konferensiyalarda. U sizga ishab mumkinlik boshqa illarda yashovchi Wikipediachilar bilan tanishuv. Hali siz shunday yoshlik kelish bo'lidan. Ikkinchidan, Tatar Wikipediasida bizning yosh yozuvchilar bor deganini ko'rsatuv. Shu Tatar Wikipediasining shunday patriotik masalasi endi bu. Ham uchinchidan albatta o'zingiz uchun dunyoni shu dunyo turli illarda sayohat qilib. Tag'in bir Wikipedia sizga beradigan mumkinlik u albatta konkurslar. Maqala yozuv konkurslari. Biz Salat uyushmasi tomonidan butun dunyo Tatar yoshlari forumi bilan birlikda turli maqalalar yozuv konkurslarini o'tkazamiz. Ham shu konkurslar sizga to'g'risini aytganda o'qisholata bo'laklarni jingirga, ham albatta o'zingiz orasida o'zingizni eng shab o'ngishli Wikipedia sanar uchun bir mumkinlik bera turgan maydonchik. Shulay bizning mana o'zgan sezonlarda qatnashgan Aysul Shaydulina u o'zi Tatar 4.0 Wikiyaz konkurslarida jingdi, ham o'shaqgina bir oqsholata prizlar qatnashdi. Oqsholata prizlar o'tdi. Buning uchun to'g'risini aytganda ko'p kerakmi? Sizning eng muhimi Wikipedia'da o'ylanirga, ham Wikipedia'da maqolalarni tarjima etirga, yangi maqolalarni yozirga o'ylanirga, ham shu ishni davom ettirga tilagingiz kerak. Borisida tek sizning tilakdan turadi. Manda endi biz sizni bir kim yuklata olmaymiz, sen shuni yoza olasiz, yozishga tiyishsin, manda sen shunday bo'larga tiyishsin. Manda har biringiz o'z ixtiyori bilan, ham har biringizda mana shu o'z ixtiyori bilan Wikipedia'ning ham dunyoda birdan bir bo'lgan Tatar tilida ochiq ishtalikli, irqli ishtalikli Wikipedia o'stiruvini zo'r ulush kirita olasiz. Borisi tik sizdan turadi. Ton sizga narsa silisi kelgan edim men. Hozir biz siz bilan tanishdik mumkinliklar bilan ham umuman deganda biz o'zimizning ishlanligimizni Salat Wiki maktabi proyekti qissalarida olib boramiz. Biz sizni bilan hozir Salat Wiki maktabining o'quv sessiyasida. Agarda biz Salat Wiki Tatar Wikipedia'sini kiritsak, Salat Wiki
Фисалет Вики мәктәбе, безнең проектның монда бите бар, һәм Хәбил абыегыз белән монда программа, безнең төрле елларда уку сессиялары, көзге сессия 20 ничә елда. Киләсе дәресегез сезнең 16 ноябрьдә булачак Анна апа белән, Аня апа Бирюкова, ул сезгә чыганаклар белән эш итү. Гомумән, ничек Сәләт ничек Википедия язганда чыганакларга нинди зур игътибар бирергә кирәк, һәм шулай ук сезнең 20-нче, 23-нче һәм 25-нче ноябрьдә практик дәресләр булачак. Сез укытучылар белән бергә Википедиядә язачаксыз. Бу безнең беренче дәресебез. Һәм гомумән сезгә уңышлар телим. Иеше буларак, минемчә, дөресрәк булыр сезгә татар Википедиясенә теркәлү. Кире күчеп, теңдә-монда күчеп йөрибез инде сезнең белән. Татар Википедиясенә теркәлергә иеше булачак. Менә монда мин хәзер чыгам. Һәм сез Википедияны ачсагыз, ул сезнең менә шулай күренә. Һәм менә монда хисап язмасын төзү дигәнгә басабыз. Һәм үзегезнең кулланучы исемен, ягъни никнейм, сер сүз этеп парольне кертәсез, электрон почтагыз кирәк, сезнең белән элемтәгә чыга алыр өчен. Һәм инде монда үзегезнең робот булмау турында раслау бер юлны тутырырга кирәк. Һәм шул адымнарны узгач, котлыйм, сез татар Википедиясендә теркәлдегез дигән нәтиҗәгә килергә мөмкин. Димәк, нинди сорауларыгыз бар? Әйдә, шул сорауларга килик. Кем шәхсән әйтергә тели? Микрофонны кабызып сорауны бирә ала, кем тели чатта үз сорауны яза ала. Сез сорауларны уйлаганда, кыска гына Сәләт клубы турында сөйләп китәм. Менә монда безнең Сәләт клубы эмблемасы минем бөтен дәрес дәвамында булды. Сәләт оешмасы белән бәлкем күбегез танышкансыздыр инде. Ул безнең сәләтле балалар һәм талантлы яшьләр белән эшләүгә, аларны үстерүгә юнәлгән бер оешма. Сәләт клубы безнең 1995 елдан эшли. Менә шундый юнәлешләр, дәрман интеллектуаль проектлар, дәрт иҗади проектлар һәм төбәк сәләт клублары юнәлешен без үзебезнең эштә алып барабыз. Сез инде һәр шул дәрман юнәлешенең бер интеллектуаль проектында, Сәләт Вики мәктәбе проектында катнашасыз. Һәм шуны исә алам, әлеге көзге укыту сессиясын узып, сез безнең Вики сәфәрләрдә катнаша аласыз. Шул Вики сәфәрләр кысаларында без Татарстанның төрле мәдәни һәм социаль-икътисади объектларга йөрибез, аларны алында барабыз, аларны өйрәнәбез һәм алар турында татар Википедиясендә язабыз. Шуннан кала сез безнең конкурсларда катнаша аласыз һәм инде безнең конференцияләрдә. Безнең конференциядә без иң шәп Сәләт Вики мәктәбе укучыларын чакырып, аларны чыгыш ясап торабыз һәм алар белән бергә төрле мәсьәләләрне чишәбез һәм инде әлбәттә бүләклибез, күп төрле бүләкләр, футболкалар, блокнотлар һәм һәрберегез кем көзге укыту сессиясендә актив катнашты, сезне таныклыклар 3 телдә, татар, рус, инглиз телләрендә язылган таныклыклар көтә. Димәк, сораулар юк, мин аңлаганча, чөнки беркем ник тә сорауларны язмый. Соңгы язучым да Гүзәл Әхтәмова булды. Практик дәресләр ул Википедия белән эшләргә өйрәнү буламы? Әйе, ягъни шул практик дәресләр дәвамында сез Википедиядә язарсыз, төзәтерсез, төрле күнекмәләргә, төрле яңа мөмкинлекләргә өйрәнерсез. Ягъни ничек төзәтергә, ничек текст кертергә, ничек сылтама кертергә, ничек рәсемне йөкләргә, ничек менә шундый шаблон, ничек менә мондый таблица кертергә, ничегрәк менә булайрак яздым, ул дөресме, менә булайрак, менә шул дөрес түгел микән, менә булай язсам, менә шундый мәсьәләләр белән сез шөгыльләнерсез практик дәресләрдә. Тагын сораулар. Бик Рәмзил сорауыңа җавап бирдем дип өметләнәм.
Уялмагыз. Сорауны бирергә теләп, сорауны бирми калмау, гадәттә, иң зур хата була. Уялмагыз, чөнки җавапсыз калган сорау гадәттә нидер җитешсезлеккә китерергә мөмкин. Лиана язды сораулар, ягъни синең сорау язасың киләме? Яхшы, озакка тоткарламыйм. Димәк, сораулар булса, сез шулай ук үзегезнең кураторыгызга, оештыручыларга яза аласыз, алар сезгә һичшиксез җавап бирәчәк. Шулай ук миңа да яза аласыз. Мин бөтен җирдә бар: ВКонтакте, Instagram, Facebook, Twitter. Шунда миңа сорауларны юллый аласыз, киңәшләрне сорый аласыз, Википедиядә мәкаләләрне язганда, я ничек менә аларны дөресрәк сезнең мәктәптә, я университетта укыту эшчәнлекләренә кертергә. Мин сезгә сезнең белән һичшиксез эшләрмен, сезнең белән эшләрбез, сезгә ярдәм итәчәкбез. Шулай ук менә тагын бер мәсьәлә, мин аны әйтергә оныттым. Ничек Википедия сезгә тормышта ярдәм итә ала? Әгәр дә сез Википедиядә яхшы яза аласыз икән, сезнең тәҗрибә бар икән, димәк, сез заказга мәкаләләрне яза аласыз. Төрле оешмалар үзләрен Википедиядә күрергә телиләр. Шулай ук менә мин, Хабил абый, гадәттә менә шуның белән шөгыльләнәбез. Ул акчалы таш, ягъни без минем һәм Хабил абыйның тәҗрибәләребез шактый, һәм гадәттә безгә төрле оешмалар мөрәҗәгать итеп, без аларга менә шундый хезмәт күрсәтәбез, алар турында Википедиядә язабыз, һәм һәрберегез дә менә шул мөмкинлекне үзегез өчен ала. Димәк, барыгызга да бик зур рәхмәт. Дәрес файдалы булды дип өметләнәм. Барыгызга уңышлар телим, матур яллар алда безнең, ниме? Мин аңлаганча, күп мәктәптә укый, каникуллардан чыктыгыз, уңышлы укулар, чирекләрне, триместрларны уңышлы бетерегез, һәм бергә эшләрсез, бергә сезнең белән эшләрбез дип өметләнәм. Так, практик көннәрне. Практик дәресләр көннәре безнең хәзер искә төшерәм. 20-нче, 23-нче һәм 25-нче ноябрьләр көннәре. Шулай ук кичке якларда Хабил абый сезнең белән хәбәргә чыгачак әле. Сезнең оештыручылар командасы. Яхшы, алайса, барыгызга бик зур рәхмәт бүгенге дәресләргә кушылган өчен. Уңышлар, сәламәт булыгыз, исән-имин булыгыз.